MTV. Сәлем дуслар! Татмус ТВ телеканалында топ клип хит парады. Мин Лилия Хайруллина сезгә татар эстрадасының иң яхшы клипларын тәкъдим итәм. Бүгенге чыгарылышта җырчыларның иҗаты һәм шәхси тормышыннан соңгы яңалыклар белән таныштырырмын. Кайсы җырчы башка шәһәргә күченгән? Кем кикбоксинг белән шөгыльләнә башлаган? Кайсы артистның яңалыклары бөтенләй юк? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны алдагы минутларда белербез. Киттек! Җырчыларның яңалыклары шактый булса да, хит парада безнең кагыйдәләрендә яңалык юк. Димәк, узган атна нәтиҗәләре буенча иң аз тавыш җыйган резидентыбыз белән саубуллашабыз. Игътибар белән карап калыгыз. Әлеге клипны хит парадабызда соңгы тапкыр күрсәтәбез. Bir yarında kışlar şakta, bir yarında kızlar kilgen bir yarında. Kışlar kala, kızlar kala, yarlar kala, yılgala süyülerden mumlar kala. Haydağa yılga yarlar arasına, canlarıma düşken kebek kıyaş düşken. Kız bulmasın, şey bulmasın. Yazlar yeşil yüreğimde sıyırdı. Атна сайын bir резидентыбыз белән саубуллашсак та, кәефебезне төшермик. Чөнки кемдер китә тора, аның урынына икенче берәү килә тора. Каршы алабыз. Топ клипта премьера. Клип сезгә ошый һәм сез аның хит парадта озаграк торуын телисез икән, аның өчен тавыштар юлламый калмагыз. Sürülüp sihri nozga kumildim. Bulleşesim kildi senin güllen, hislerimde sinayı gördüm. Sinde minim жылы кыяшым бит, шундай кайнар күңел нурларың. Сиңа ватып бүген иртәдән үк, барлы нурлар үзем җыямын. Шундай кайнар күңел нурларың. Сиңа ватып бүген иртәдән үк, барлы нурлар үзем җыямын. Шушы буладыр ул, гомерлек әсенмәс, үрелмәс. Икебезгә насип уртак серләре, башкаларга инде бүленмәс. Болытлардан качып кала кояш, нурлар тезә-тезә күңелгә. Сине соң нурлар иркәлиме, инде кояш синең күгеңдә. Кояшым бит, шундай кайнар күңел нурларың.
Рамил Закиров bu arada үзенең сольный концертларына әзерләнеп йөри. Җырчы белдерүенчә, соңгы арада аның һәр көне концерт дип башлана да, концерт дип тәмамлана икән. Яңа җырлар яздырабыз, костюмнар тектерәбез, биюләр өйрәнәбез. Программа бик кызыклы һәм мавыктыргыч булырга тиеш дип сөйләде җырчы. Без исә Рамилга уңышлар телибез һәм аның туган якка дип аталган клипын карыйбыз. Клипның коды 259. Җирләр сагыну булып, төшләргә дә керәдер. Туган якка тарта күңел шунда ашкына. Җаным очар кышмыни үз ягыма талпына. Туган йортка тарта күңел шунда ашкына. Кышын дими, җәен дими үз ягыма талпына. Кышын дими, җәен дими үз ягыма талпына. Туган якка тарта күңел шунда ашкына. Җаным очар кышмыни үз ягыма талпына. Туган йортка тарта күңел шунда ашкына. Кышын дими, җәен дими үз ягыма талпына. Тизрәк кайтасы да, су буйларын урыйсы, йотылып туган җирләренең саф һавасын сулыйсы. Туган якка тарта күңел шунда ашкына. Җаным очар кышмыни үз ягыма талпына. Туган йортка тарта күңел шунда ашкына. Кышын дими, җәен дими үз ягына талпына. Туган якка тарта күңел шунда ашкына. Җаным очар кышмыни үз ягыма талпына. Туган йортка тарта күңел шунда ашкына. Кышын дими, җәен дими үз ягыма талпына. Кем, әміне Артур Салихов үзенә чыннан да кызыклы шөгыль тапкан. Җырчы кикбоксинг дип аталган спорт белән шөгыльләнә башлаган. Кикбоксинг белән күптәннән шөгыльләнергә тели идем. Бик кызыклы спорт түрі. Әлегә исән-саумын дип шаярып сөйләде Артур. Иҗатка килгәндә башкаручы 2 яңа җыр әзерләп йөрүен белдерде. Бүген без Артурның "Юк, кирәкми" җырына төшерелгән клипын карарбыз. Әлеге клип өчен тавышлар 1320 номерына 271 коды белән кабул ителә.
Diling tilge berde yıkmay senin, Sözün sözge berde ışamay. Yaratamın deyip ışıldıysın, yüreğim niktir ışanmay. Yok kirek mi kabat yanılar, Yok kirek mi yenne küyüler. Hıyanetinin salkın uşağında yanıp bitti bizning süyüler. Yok kirek mi kabat yanılar, Yok kirek mi yenne küyüler. Hıyanetinin salkın uşağında yanıp bitti bizning süyüler. Bir söz bilen jimirildi barısı, bir silteni bilen kesildi. O'tganlarni bik tez unutirda, Vafo yeter barın deysingmi? Yok kerakmi qabat yanılar, Yok kerakmi yana küyüler. Hıyanetinin salkın uşağında yanıp bitti bizning süyüler. Yok kerakmi qabat yanılar, Yok kerakmi yana küyüler. Hıyanetinin salkın uşağında yanıp bitti bizning süyüler. Diling tilge berde yıkmay senin, Sözün sözge berde ışamay. Yaratamın deyip ışıldıysın, yüreğim niktir ışanmay. Yok kirek mi kabat yanılar, Yok kirek mi yana küyüler. Hıyanetinin salkın uşağında yanıp bitti bizning süyüler. Yok kirek mi kabat yanılar, Yok kirek mi yana küyüler. Hıyanetinin salkın uşağında yanıp bitti bizning süyüler. Hıyanetinin salkın uşağında yanıp bitti bizning süyüler. Yanıp bitti bizning süyüler. Rüstem Asadullинның bu arada күңелле мәшәкатьләр чоры булган. Җырчы моңарчы гаиләсе белән Түбән Камада яшәгән булса, күптән түгел яшь гаилә Яр-Чаллы шәһәренә күченгән. Яңа урында барысы да яңаша. Бөтен нәрсәне яңадан башладык. Хәзер ияләшеп киләбез инде дип уртаклашты Рөстәм. Яшь гаилә күченә торсын, ә без Мәхәббәт казабы клибын карап үтик. 13-20 номерына 262 кодын юллап тавыш бирергә дә онытмагыз дуслар. Kişi sözüne bağrımı qaradım, Kimin ersima serin söyleler, Kimin ersinin gözlerine qara, Unut direler. Kimin ersine gözlerine qara, Unut dideler. Nige
Tırmış bulay gazaplıysan Gazaplıysan edem bolasın Berevlerle alışeşeke küme Berevlerini utqa solasın Berevlerle alışeşeke küme Berevlerle utqa solasın Havalardan ışıkan hakkışlarla Bağrılarını jiler ayırar Berberimizge öpkeleşmeyirken Tırmış kuşa yazmış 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 ayırar Tırmış kuşa yazmış ayırar Tırmış kuşa yazmış ayırar Нинди яңалыкларыгыз бар дип сорагач, Лилия Бектимирова үзенең кечкенә генә ярдәмчесе барлыкка килүе турында сөйләде. Җырчының 2 яшьлек улы Кәрим әнисенә төрле эшләрдә ярдәм итә башлаган икән. Улыбызның җырманга да сәләте бар. Апасы Гөлназны да уздырырмы икән инде? Кечкенә булуына карамастан, Кәрим бөтен җырларны яттан белә дип уртаклашты җырчы. Әмма хит парадыбызда әлегә Кәрим түгел, аның әнисе җырлый. Шортлап яфрак ярды бакчам кайыннарында Бүреләнеп яфрак ярдым әнкем куйыннарында Борчылуларым тау кадәр балам куйыннарында Бүгілә кайын җилләргә бүгілә Бүгілгән кайыннар кебек гомер буе балам диеп әнкәй üzülә Бүгіләм кайыннар кебек бүгіләм әнкәй üzülгәннәр кебек балам өчен üzülәм Кояш эсселәрен каплый яфраклы кәүсәләре Яна
Yanar şahlardan sakladı enkem külegeleri. Yanar günlerden saklasın balam külegelerim. Bügüle koyun jillerge bügüle, bügülgen koyunlar gibi ömür boyu balam deyip enke yüzüle. Bügülem koyunlar gibi bügülem, enke yüzülgenler gibi bağlamışın üzülem. Yazgı koyun, yeşil koyun, küzgü koyun küzinde. Küzgü koyunlar sağışı enkey kebek tüzemli. Turmuş türlü yokka vurur balakayım tüzinde. Bügüle koyun jillerge bügüle, bügülgen koyunlar gibi ömür boyu balam deyip enke yüzüle. Bügülem koyunlar gibi bügülem, enke yüzülgenler gibi bağlamışın üzülem. Bügülem koyunlar gibi bügülem, enke yüzülgenler gibi bağlamışın üzülem. Enke yüzülgenler gibi bağlamışın üzülem. Dostlar, yaratқан клипларыгыз үшін 13-20 номерына клипнің кодын yazып, тавыштар yo'llay olasiz. Тавыш беру шулай ук безнең официаль сайтта да бара. Яраткан клипларыгызның язмышы сезнең кулда. Bugün sizning muhabbating bayrami qizil kuya. Par bulbullarday sayrashib yashagiz ömür bo'yi. Tuylar muhabbat gulining parlamatli shashagi. Balli jimishga aylansin shashakning kelashagi. Sizni qutlab gurli u bishapar kugashi. Barli baxtlaringizga ko'zlar tiya ko'rmasin. Par bulbullarday sayrashib yashagiz ömür bo'yi. Bugün sizning muhabbatning bayrami qizil kuya. Ani fatihasi baxtigiz oshqishi. To'yigiz porli turmushning tavgi motor bosqichi. Tegiz ömür veridigiz qo'yib inglarga. Porli muhabbat guligiz tomar shaysin tiranga. Sizni qutlab gurli u bishapar kugashi. Porli baxtlaringizga ko'zlar tiya ko'rmasin. Par bulbullarday sayrashib yashagiz ömür bo'yi. Bugün sizning muhabbatning bayrami qizil kuya. Siz bugün sihri dünyanın sığlandırgıç bakışı.
Yüreğimge bakıp tura Siyuğigiz yok kısa Duymadısın parlatırmış Mehabetin kızgısı Sürülmesin artıp dursun Siyuğigiz kişi Sizni kutlap gırli Uğru şarpak kugarşı Barlı baxtlaringizga ko'zlar diye ko'rmasin Bar bulbullarday sayrashib yashaysiz umr bo'yi Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil to'yi Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil to'yi Leyla һәм Рөстәм Галиевларда да башка җырчылардагы кебек үк урак үсте. Җырлы гаилә Башкортстан буйлап гастрольләрдә йөри. Тиздән Галиевларны Татарстанда да күреп булачак. Топ-клипта исә Галиевларның берсе генә катнаша. Димәк, алдагы позиция хуҗасы Лейла Галиева. Mizgillerni sog'inib kutamiz Ömürler sizilmi o'tar Yuraklarni ernitib o'tib Kimlardir mangilikka ketar Yo'qdi dunyolarga bir tug'ash Yasharga edi to'yg'anishim Yo'qdi dunyolardan kim to'yg'an Yashat Xudo yuzlari to'lg'anishim Taqdirlar yozilgan mong'ayga O'rab o'tib bo'lmay yozmishini Baxit uchun yerga tug'animiz Gulga ko'marishini turmushini Yo'qdi dunyolarga bir tug'ash Yasharga edi to'yg'anishim Yo'qdi dunyolardan kim to'yg'an Yashat Xudo yuzlari to'lg'anishim Barır yolumuz yo'qdi bo'lsin Bitmasin dunyo mashaqqati Isen sog' bo'lganda tug'anlar Yashovlarning shunda rohati Yo'qdi dunyolarga bir tug'ash Yasharga edi to'yg'anishim Yo'qdi dunyolardan kim to'yg'an Yashat Xudo yuzlari to'lg'anishim Yo'qdi dunyolarga bir tug'ash Yasharga edi to'yg'anishim Yo'qdi dunyolardan kim to'yg'an Yashat Xudo yuzlari to'lg'anishim Yo'qdi dunyolardan kim to'yg'an Yashat Xudo yuzlari to'lg'anishim
Bir-birsine almam deb dashasilari kelgan Yuliya ham Ilnar Quddusovlarning da ko'ngilli yangilikları şoqdi. Hit parada bizning Shiratdagi oila dueti sport zalga yuri boshlagan. Quddusovlarning ijodlari da to'xtalib turmay, tezdan ular tomoshabini yangi jig'lar ham klip bilan suyundirishga jiyna. Aliga almam diyasi kela klipi sizning e'tiborga. Alsu yüzlerine qarab alman diyesim keler. Ömürlükə sen yaratqan yarını bulasım keler. Ömürlükə sen yaratqan yarını bulasım keler. Almalını tüptürerek eyleme, üzülüp yaratqan yarlar yazmışlarda beyleme. Almalını tüptürerek eyleme, üzülüp yaratqan yarlar yazmışlarda beyleme. Nime kerakmi? Yok gerekmiyor. Olmağına deyip sana yaratıp deşemeli. Yaşırma sırlı gözünü suyunun paylanmalı. Yaşırma sırlı gözünü suyunun paylanmalı. Almalına benim sevgim yarına, paralmalarday parlaşıp yaşaysa şaklarına. Almalına benim sevgim yarına, paralmalarday parlaşıp yaşaysa şaklarına. Aysırma kur olma kaçtay kızarıp pişken alma. Sinde minem Mindesine sağışlı kasalma. Sindemine Mindesine sağlaşılı utka salma. Almalına tüptürlere gelene, üzülüp yaratkan yarlar yazmışlarda beylene. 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 Almalına benim sevgim yarına, paralmalarday parlaşıp yaşaysa şaklarına. Paralmalarday parlaşıp yaşaysa şaklarına. Gulnoz ham Isur Sharifjonovlarga bu arada uyda ko'proq bo'lu baxti tetigan. Uramda salqin deb turmaymiz. Qishning bor rohatini ko'rib qolirga tirishamiz. Oilamiz bilan sof havoda yuribmiz. Temir oyoqda shuvamiz. Birga bo'lganda vaqt begrek tez ham ko'ngilli o'zadi o'rtoqlashdilar. Tik temlay bir ko'p bo'lmaydiganday, endi kelasi otadan Sharifjonovlarni tig'iz ish grafika kutar ekan. Onlar eliga yo'llarini davom etsinlar. Biz TNTV Production tushirgan Kelin Kuyov ismli shoyan klipni qaraylik.
Хатын кыз кәефе күнігә Мәң түрлігә түрләнә Шығырдан шығар шақлары бар Сабырлық бир ирләргә Бір сөз әйтер хәлләрем юк Шынлап түгел уйлаптан Нихәл кияу дигән булып Яшы килә кунакка Бір сөз әйтер хәлләрем юк Шынлап түгел уйлаптан Нихәл кияу дигән булып Яшы килә кунакка Шақта сабыр бітә Китүін күтә Мин дә кайнана теленә Түзә бит сабыр гына Ул бит көндә килеп йөрмәй Тик ята авылындан Шынга алмагыз бу җырны Шаярдык көлдек көнән Яшибез без әниләренең Кадерен белеп көнән Яшибез без әниләренең Кадерен белеп көнән Эх, тёщам дип көнән Мәскәү егетләре диджей Радик һәм Айрат Сафинны бу көннәрдә Казан урамнарында очратырга мөмкин булган. Гадәттә егетләр башкалага иҗат эшләре белән кайта. Бу юлы да алар берничә концертта чыгыш ясаган, радио, телевидениедә кунакта булган. Егетләр шулай ук тиздән башланып китәчәк гастроль турларына әзерләнә икән. Безнең хит-парадта алар «Ике йөрәк» клипы белән катнаша. Клип сезгә ошый икән, 1320 номерына 261 катын юллый аласыз. Kaderli balam, бар анай, тәрәзәдән күзіңді алмайсың бит анайым. Бар берсәк тышка чык. Бар яхшы балам, бар. Бүгін бізде кірлеп туй бара Матур үстәләр кырылган дус туганнар жыйыла Бір-біріне серле күзләре Нурдай балкый йөзләре Күңелләрен җилкенедере Әше сүзләре Үстимәсен пары мәңге бергә булсыннар Ике йөрәк, ике яр Икесе дә гаршиклар Вәгъдә биреп балдар киеп Канатланып очтылар Ике йөрәк, ике яр Икесе дә гаршиклар Вәгъдә биреп балдар киеп Канатланып очтылар Үзімға барайын. Сұққан едім бір чибәркі сізлерге. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалана, иртән таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендере, әше сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гаршиклар, вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очты.
için küngелden katlıylar. Tırmışlarında gel bulsan ak yollar. Şunday maturlar ikisi de aşıklar. Kız değmesin parının birge bulsunlar. Dinara Rahimova joni tani bilan ishga shumgan. Yangi klip tushirishga hazırlanamiz. Barliq sirlarni da ochib bitirmayman. Borida klipning bek qiziqli bo'lishagini va'da etam deb bildirdi jirchi. Shulayda top klipni qarovchilar uchun Dinara bir sirni ochdi. Yangi klip jirchining Xiyol ismli jirini tushirilayotgan ekan. Biz uni tuzunsizlik bilan kutamiz. Aliga Dinaraning Toshlanma jirini tushirilgan klipini qarab o'zik.
Мира һәм Ризат Рамазановлар дөрес туклануга күчкән. Икебез дә кичтән ашамыйбыз. Боткаларга өстенлек бирәбез. Гастроль тормышы үзен сиздерә. Шуңа күрә сәламәтлеккә игътибарны арттырырга булдык, дип сөйләде Ризат. Тәмле шәй һәм кыйммакытан Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан Җаным дибез исемнәрне Онытыпбыз күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәпите үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытыпбыз күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәпите үпкәннән Рәхәт безгә синең белән бар шатлыкны бүлешү Күңелемә искән җилдә ярамый шул беләсең Вакыты як борчуларыңны калдыр дисең көләсең Җаным дибез исемнәрне онытыпбыз күптәннән Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән Җаным дибез исемнәрне онытыпбыз күптәннән Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән Язмышым бүләге дисең, син үзең миңа бүләк Гомер юлыннан атларга миңа бары син кирәк Җаным дибез исемнәрне онытыпбыз күптәннән Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән Җаным дибез исемнәрне онытыпбыз күптәннән Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән Лилия Малагалиеваның бу арада әллә ни яңалыклары юк. Җырчы вакытын балалар тәрбияләүгә, көн күреш эшләргә багышлый. Шулай да яңа җырлар иҗат итәргә, аларга аранжировкалар ясатырга, концертларга әзерләнергә дә вакыт табам, дип сөйләде Лилия. Балаларда синең яшьлегең клибы өчен 13-20 номерына 272 кодын юлларга мөмкин. Ниһаять, беренче өчлегебезгә дә килеп җиттек. Топ клип хит парадының 3нче урын хуҗасын каршы алыгыз. Bağışlanma ömür uza diye Sen koyğırma yaşlılık ütkeniga Ütkeni kibir oldu yılağına Uzdu diye portlık ütkeniga Ütkeni kibir oldu yılağına
итеп яшә. Балаларың синең яныңда, алар синең нәсел дәвамчысы. Яшәү дәрде өсти җаныңа. Язлар үтә, аннан җәйләр җитә. Гомернең дә булсын көзләре. Һәр кемгә дә ишетергә ясын. Әткәмәнгән дигән сүзләрне. Һәр кемгә дә ишетергә ясын. Әткәмәнгән дигән сүзләрне. Хәер белән еллар уза бирсен. Бәхетләрдән торсын һәр көнең. Яшьлек үтте димәгән әшәңдә. Балаларда синең яшьлегең. Яшьлек үтте димәгән әшәңдә. Балаларда синең яшьлегең. Балаларда синең яшьлегең. Элвин Грей инде ничә атна дәвамында хит парадыбызда алдынгылар рәтендә. Әлеге тенденцияны саклап калырга теләсәгез, Рози клипы өчен тавыш бирергә кирәк. Сез 1320 номерына 267 кодын юллаган сайын Элвин Грейның хит парадыбызда калу шанслары арта бара. Хит парадыбызның көмеш медалиясендә белер вакыт җитте. Каршы алыгыз, 2нче урын. Dünyada senin güzel
Лия Шамсина бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнү белән беррәттән иҗатны да читтә калдырмый. Яшь җырчы шушы арада 2 яңа җыр яздырган, яшьләр өчен махсус клип төшергән һәм татар телендә беренче тапкыр дуэт җырлаган. Топ клип хит парадында Лия «Уйларымны белмисең» җыры белән катнаша. Ә мин Лияның кодын беләм һәм аны сезгә дә җиткерәм. 273 тавышлар юллагыз. Та-дам! Бу атна нәтиҗәләре буенча иң күп тавыш җыйган клипны игълан итәргә рөхсәт итегез. Беренче урын иясе сезнең экраннарда. I wanna be mad. Do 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 do. Yaşıp geliysin Babasın getirili sebepler Nefer etip qarab üzükne özesin Biting bulup degeri yeşiler Rencidir yediyen uyum yok da Başka şerlekin koymuşsun Yüreğimde şişme gebe kurup Durgan kislerimni duymuşsun Yüreğimden döp iterim Tipkelerin iyiye sezimisin Yuvadasın işte kilimi bir Esin ularımda bilmişsin Yüreğimden döp iterim Tipkelerin iyiye sezimisin Yuvadasın işte kilimi bir Esin ularımda bilmişsin Ничек әйтергә дә сүз тапмыйм Ялгыз калдырырга ашыкмашык Күңел ишекләрен мин япмыйм Йөрәгемнең дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Юлдасың һичтә килми бир Ә син уйларымны белмисең Йөрәгемнең дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Юлдасың һичтә килми бир Ә син уйларымны белмисең Югалтырга һич тә теләмим бит Тормышыма кабат кере инде Югалтырга һич тә теләмим бит Тормышыма кабат кере инде Йөрәгемнең дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Югалтасың һич тә килми бит Әй син уйларымны белмисең Йөрәгемнең дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Югалтасың һич тә килми бит Әй син уйларымны белмисең Югалтасың һич тә килми бит Әй син уйларымны белмисең Әй син уйларымны белмисең Әй син уйларымны белмисең Татар эстрадасының иң яхшы клипларын туплаган топ клип хит парады ахырына да якынлашты. Тормышыгыз кызыклы вакыйгаларга бай булсын дигән теләктә мин Лилия Хайруллина сезнең белән саубуллашам. Төгәл бер атнадан очрашырбыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Make-up Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Make-up Ателье.